Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, кадерле дин кардәшләр. Җәмгыятебездә бүген никахлашмаенса тору күренеше киң таралган. Никахсыз торһалар да гражданлык никахтабыз диергә яратылса ундай фардар. Никахсыз яшәү нимәгә килтерә? Дин буга нисек карай дигән сорауларны бирер өчен бүген без Әссәлам кунакханасына Мәдинә мәчетенең имам мөгаллиме Хәбир хәзрәт Фәкыйевты сакырдык. Шулай ук бүген Мәҗит Гафури йорт музеенда барасак һөйләшүдә гәзитебездән Ләйсән Бәхтиева һәм мин Светлана Әбсәләмова катнашабыз. Тәүге һорау миннән түгел, WhatsApp-тан язып ебәргән дин кардәшемдән. Ике туган апайымдың ияәнсәре кияүгә сыкты. Тәүге ире менән аерылышкайны, никахтары юк. Мин апайыма ияәнсәрең улай яшәмәһен, никах укытыгыз дим. Ул юк инде, баштарын катырмайым. Тәүгеһе менән ана нисек зур итеп никах укыттык, файдаһы булдымы? Никахһыз да бына тигән итеп шәп яшәгәндәр бар ди. Мин аңлатырга тырышып караһам да, ишетергә дә теләмәй. Был теманы кабат кузгатма дип кырт кисте. Иң мөһиме, апай диндән алыс кеше түгел, күп нимәне аңлай, намазда булмаһа ла. Ни эшләргә лә белмәйм. Мин искәрттем. Минән йөк төште дип кенә куйыр инем, якын кешеләрем өчен йөрәк яна. Ләйсән Хәбир хәзрәт был ханымга ни дип әйтергә? Никах ул ябай гына бер мәсьәлә түгел. Бұл бит инде тәрәнрәк итеп алһаң, бөтен кешенең яшәеше, тормышы шуның белән башланып китә бит инде. Гаилә менән башланып китә, дәвам иттерү бит инде безнең. Шуңа буга кешенең асуы килеп, я булмаһа миңа охшамай булай, тегеләй охшамай дип без үзебез үзгәртә алмайбыз. Булар катгый итеп Коръән Кәрим менән, Пәйгамбәр Мөхәммәд галәйһиссәлам әфәндебезнең сөннәте менән нык итеп безгә иткерелгән, каты итеп иткерелгән инде. Һәм бу апайыбызның һорауына күп итеп тә җавап бирергә була. Төрле яктан дәлилләр менән кыскасы гына әйткәндә, никахсыз да яшәйләр кешеләр, никахлы ла яшәйләр дип теге кеше күреп хәгынты яһайбит инде, какой-то нәмә сыгара. Үзенә күрә дәлил сыгара. Шуннан никахсыз яшәгән кешеләр хәзер күп. Диндән ераклашкас күбәя барлар. Гражданлык никахы дип әйтәләр инде. Монда кеше никахсыз яшәп бәхетле булды, я булмаһа бәхетле булды дип әйтүгә мин каршы киләм. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте беренче урында тора. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешер өчен никахсыз булмай. Хәт күпме яшәһәң дә, күпме бер-береңә изгелек кылһаң да, никах юк икән, Алла каршыһындагы антыгы юк икән, бер-берегезгә риза булып бардым, риза булып алдым дип әйткән антыгы юк икән, һез Аллаһның рәхмәтенә ирешә алмаһыгыз. Безнең дөйм алганда максат бу дөньяга бөтен гамәл гыйбадәтләребез шул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешү генә бит инде. Шуңа бында аның Аллаһның рәхмәте генә түгел, бәрәкәте лә булмай, рәхмәте лә булмай. Буны төптән тәрбияләргә тиешбез. Без балаларыбызны тәрбияләргә тиешбез. Без ирекле итеп тәрбияләйбез балаларыбызны. Алар нимә теләйләр, шуны эшләйләр. Аларга әйтмәйбез. Моны һин шулай булырга тиешсең. Һин кияүгә сыгаһың, һин катын алаһың. Аның араһында шундай тәрбияви мәсьәләләр бар. Һин шулай эшләргә тиешсең, булай эшләргә тиешсең дип әйтмәйбез. Без күзәтеп кенә үстерәбез балаларыбызны. Кырдан, ситтән карайбыз да, ана шул кыз белән һөйләшкәндә бу нимәшләр икән. Минең кызым бер егет белән һөйләшкәндә бу нимәшләр икән. Ул балага өйрәтмәйсә, ул үзеннән үзе бит теге белеп эшләй алмай. Бұл дөнья бит улатып корылмаган. Үзеңнең уең белән корылмаган бит инде. Без Аллаһ Тәгаләгә буйынып яшәргә тиешбез. Аллаһ Тәгаләнең алып килгән сүзләре пәйгамбәр аша yetkерелгән, бу хак сүзләр, монда шик булырга тиеш түгел. Без шуга ияреп, таянып, шуны өйрәнеп кенә бәхеткә ирешә алабыз бу дөньяда. Шунһыз булмай. Шулай булгас та бында күп һөйләүдә кирәкмәйдер. Моны өйрәнергә кирәк. Һәм гражданлык никахы дигән төшенчәләр уларга мин каршымын, катгый каршымын. Һәм һезгә әйткем килә инде менә бу апайга.
һеҙ анда кемдилер ғайыплене эҙләмәгеҙ, ситтән кем ул әйткән, был тигел әйткән дип ҡарамағыҙ, һеҙ үҙегеҙҙе ҡарағыҙ ҙа, я Раббым Аллам, нимешләп миңә шундай тормош килеп баҫты икән алдыма, нишләп минең яҙмышым шулай икән, берәйерҙә яңылышлыҡ эшләнем икән әллә, я Раббым Аллам, мине ғәфү ит һәм алдағы тормошомда үҙемде лә бәхетле ит, балаларымды ла һәм минең менән бергә йәшәгән туғандарым, күршеләрем барыһы ла бәхетле булһын дип, никахҡа килегеҙ, никах менән йәшәтегеҙ балаларығыҙҙы. Беренсенән беҙҙең йәмәғәттә шундай бер фекер таралған, никах ул ниндәйҙер бер йола ғына һымаҡ. Уға бер теге йола һымаҡ ҡарау сәбәпле лә ошондай хәлдәр тыуа. Ни өсөн тигәндә, никахтың бит инде төп маҡсаты нимәлә? Ир-егет үҙенең өҫтөнә ошо ҡатынға ҡарата яуаплылыҡта ла тигәндә аңлата. Шулай уҡ ҡатын-ҡыҙ ҙа был никахҡа ингәндә ошо егетте тыңларға, уға матур ҡатын булырға, матур мөғәләмәлә булырға тигән шундай тоғро булырға, әлбиттә, шундай бит инде маҡсат. Һәм ғөмүмән инде мына теге йыш ҡына ЗАГСта әйтәләр бит инде, ҡыйынлыҡта ла, шатлыҡта ла бергә булағыҙмы тигән һымаҡ, шундай маҡсат менән ғөмүмән никах ул эшләнергә һәм никахлашыу шундай маҡсат менән ғөмүмән алына инде. Һәм шул никахтың бәҫен төшөрөү арҡаһында инде уны тик теге матур күлдәктәр, мәсеттә теге фотосессия үткәреү тип кенә ҡабул итеү сәбәпле лә ошондай беҙҙең аҙаҡтан ҡыҙғанысҡа ҡаршы ситуациялар тыуа инде. Әммә ләкин был теге ошо был һынау һымаҡ тоже ҡабул итергә кәрәк бит инде. Сөнки тормош булғас, тормошта төрлөһө була. Әммә ләкин бер яҡтан мында тағы нимәгә иғтибар итергә кәрәк? Беренсе никахтары тулыһынса тарҡалғанмы? Яки теге дин күҙлегенән талаҡ һүҙе әйтелгәнме? Бына шуға башта иғтибар итергә кәрәк. Әгәр ҙә ул эшләнелмәһә, ул әле икеләһе егетенә кейәүгә сыға алмай. Уныһы мына бар. Шунан өсөнсө яҡтан тип әйтәйек инде, тағы нимәгә иғтибар итергә кәрәк? Алдан хәрәмдән башланған мөнәсәбәттәр улар бер ҡасанда бәхеткә килтермәйәсәк. Нисек кенә уны теге үҙ-үҙеңде алдаһаң да, тип әйтәйек инде, артабан барыбер мында ла ул ҡыҙҙы һәм ул әсәне лә тағы ла ниндәйҙер ҡайғы хәсрәт көтәсәк тип әйтергә була. Сөнки был туранан-тура кеше белә тороп бит инде Алла Тәғәләгә ҡаршы сығыу тигәнде аңлата. Шуға мында бик ныҡ ентекле итеп уйларға кәрәк. Һәм никах үткәреү өсөн анда баяғы апайҙың һүҙҙәренән аңлашыла, улар бик ҙур сығым кисергәндәр бит инде, улар шунан да ҡурҡалар. Ә мына ысында әйткәндә, никахты үткәргәндә күп сығым кәрәкмәй. Ул тағы ла беҙҙең шул йәмәғәттә уйланып сығарған бер нәмә инде. Уйҙырма, тағы бер өҫтәлмә, бер баш ауыртыу тип әйтәйек инде. Никах өсөн, мәҫәлән, мына ниндәй матур бер кейемең бар, уға мотлаҡ яңы кейем дә кәрәкмәй. Шуның менән бараһың да мәсеткә, муллаға беҙгә никах уҡығыҙ тип әйтәһегеҙ ҙә, шуның менән бөтә, анда ҡунаҡ та саҡырыу хатта мотлаҡ фарыз түгел. Шулай бит, хәҙрәт. Шуға мында гел бына шул аңлатыу эшен алып барырға кәрәк. Статистик мәғлүмәттәргә килгәндә, ошолай итеп йәшәүсе парҙар күпме Рәсәйҙә, республикабыҙҙа киң таралған шундай күренеш. Һәм ошоноң сәбәбе нимәлә икән? Ләйсән, ни әйтерһегеҙ шул турала? Ысынлап та статистикаға күҙ һалғанда, ҡыҙғанысҡа ҡаршы бик яҡшы һандар килеп сыҡмай тип әйтәйек инде. Әгәр ҙә 2010-2014 йылдағы статистикаға күҙ һалғанда, ул ваҡытта әле граждан никахтары менән йәшәүсе халыҡ беҙҙә әҙ булған. Уларҙың һаны где-то 13%-ҡа яҡынлашҡан инде, ә менә һуңғы 5 йыл эсендә ошо граждандар никахы менән йәшәүселәр һаны күпкә артҡан. Хәҙерге көндә егеттәр араһында 25 йәшкә тиклем егеттәр араһында ул һан 43%-ҡа барып етә. Ҡатындар араһында шулай 25 йәшкә тиклемгә 38%. Был нимәне әйтә? Был беҙҙең йәштәр араһында таралған бер ысынлап та күренеш дип әйтергә була инде. Сәбәбе нимәлә? Сәбәбе әлбиттә бик күп. Мин үҙемдең шул диссертациямды тикшеренеү эшен алып барғанда ла ошо һорауға яуап таптым тип әйтергә була. Беҙ хәҙерге ваҡытта бит инде шундай
бик авыр дип әйтәйек инде. Нема ямагат вакытында яшәйбез, төрле көн һайын ниндәйдер күренештәр, ниндәйдер яңалыктар, улар күбрәк безнең өчен яхшы яңалык түгел инде, төрле авыр гына осырда яшәйбез бит инде. Шуңа ошондай билдәһезлек вакытында яшьтәр, бигрәк тә егетләр үзләренә яуаплылык алырга куркалар. Шуның аркала улар әлбәттә уларның битендә яшәгеләре лә килә, әмма ләкин яуаплылык алырга ла улар куркалар. Улар үзләре әле нисек теге биттәге яшәрмен дигән һымак әле белмәйләр. Ә монда еще катын, тагыла бер бала булһа дигән һымак улар тагыла куркып калалар. Шуңа монда теге никах ул бит инде басым, ниндәйдер уларга сынапта бер зур бер эш һымак улар тоялар бит инде. Зур йөк. Монда улар теге бер яктан гаиләле, гаилә һымак яшәйләр бит инде, икенче яктан улар тулыһынча әле үзләрендә теге яуаплылык тотмайдар. Монда теге тигез мөнәсәбәт дип әйтәйек инде. Ирдә, катында улар икеһе лә бер функцияны үтәй ала. Мәсәлән, хәзерге вакытта ирдәр бит инде улар да, мәсәлән, балаларын карау өчен нәмәгә сыгалар, декретка. Балалар декретына ирдә дә сыга. Яки нәмә катындар, мәсәлән, ирдәргә караганда күбрәк акча эшләйдәр, уларга ла ул нормаль күренеш. Мәсәлән, 10 ел элек, 20 ел элек бындай күренеш безнең өчен ят була торган бит инде. Гомумән безнең гаилә формалары үзгәрә. Гаилә формалары үзгәрә, был безнең ямагатка тура-тура бәйләнеш таба инде. Чөнки безнең ямагатта ла төрле ошо политика ягынан, экономика ягынан, төрле сәясәт ягынан төрле теге сынапта үтә кырка нәмәләр булгас, үзгәрештәр булгас, безнең гомумән халык та уга өйрәнергә тиеш, шул нәмә юсыктан сыгып яшәргә өйрәнергә маташа инде. Чөнки элекке формалар улар әле уларга 40 был ситуация вакытында уларга әле охшамай дип әйтәйек. Феминизм да үзенекен итә бит инде. Әлбәттә монда гомумән көнбайыш кыйммәтлекләре безгә килеп инеп бөтен безнең социаль селтәрдә лә бөтен нәмәне тултырган дип әйтергә була инде. Шуңа ла ул да шулай ук мисал булып тора. Ул да шулай ук мисал булып тора. Шуңа кызганычка каршы был формалар артасак, әлбәттә, артасак, әмма ләкин без үзебезнең көчебездән килгәнсә, дөрес, менә никах муенча Алла Тәгалә алдында нисек дөрес итеп гаилә башлау турында безнең аңлату өчен без алып барырга тиеш. Чөнки кулды төшереп кенә, шулай була дип кенә утыру, ул да әлбәттә нәмә инде, улай бармай. Хәбир хәзрәт әйткәнсә, үз яйына ебәрмәскә кирәк тәрбия эшендә, бөтә тормышта дигәндәй. Хәбир хәзрәт, дин әһелләре буны нисек кабул итә, никахсыз яшәүгә дин нисек карай? Дин ягынан караганда никахсыз яшәүгә без каршы карайбыз инде. Ыңгай караш була алмай никахсыз яшәүгә. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең диненә каршы килү бит инде. Дөресен әйткәндә. Шуңа кемдә кем үзе уйлап, мин шулай дип уйлайм, булай дип уйлайм дип теге уйдырмалар күп бит инде безнең. Теге кеше ничектер үзенең теге эсендәге уен өстенрәк күрә. Аллаһ Тәгаләнең диненә караганда. Шуңа ул мин ошай дип эшләгәйне, булай булмагайны, тегеләй булмагайны дип ул теге результат теге һөдемтәһендә карап әйтә бит инде. Башка кешенең тормышына карап әйтә бит инде. Менә улар никах менән яшәгәннәр, уларның тормышы килеп сыкманы, барыбер да аерылыштылар, шулайттылар, булайттылар дип теге ниндәйдер бер һәгымтә яһайда, и шуннан адактан ул ышанысын югалта. Бунда шик булырга тиеш түгел дип әйттем баягы баштан. Аллаһ Тәгалә кушкан икән, кешенең тормышында төрле хәлләр бар, төрле сәбәп. Буны бит һин үзең кормаяң, һин үзең теләп эшләмәяң бит күп нәмәләрдә. Мин моны яшьләргә никах укыганда ла әйтеп китәм. Һез уйлайһығыз, моны мин Әхмәт шул Фатиманы хайлап таптым да, минең теләгем менән мин аның менән бәхетле булам, яшәйм дип һин үзеңдә генә уйлайһың. Аллаһ Тәгалә һиңә язмын, өлешемә төшкән көмешем, я булма алтыным дип карамай бит инде ул. Ул аны мин дип уйлай. Хатын-кыз уйлай, мин ошо Әхмәтте таптым. Шулай дип асырастык та шул җирдә, без бәхетле булабыз дип уйлай.
Мин аларга кирһен әйтәм. Һез түгел һегет дим. Аллаһ Тәгалә һезне осраштырды. Төрле сәбәпләр менән килеп бер-берегезне таптыгыз. Таптыгыз да. Шуннан һуң Аллаһ Тәгалә Әхмәтте лә, Фатиманы ла, мәсәлән, примерно әйтәм инде, белә яхшырак, әсәһенә атаһына караганда ла. И Аллаһ Тәгалә бу дөньяга кешене бәхетле булыр өчен яраткан бит инде. Интегеп, ыҙалап, ниндәйҙер бер ыҙа күреп йәшәһен өчен яратмаган, бәхетле итеп булһын өчен яраткан да, и уның өчен унга ул шулай уңайлы шарттар тудыра. Шуға ла Әхмәткә был Фатима килешә. Ул шул хатын аша гына уның шундай бер нәмәһе бар. Мөмкинселеге шул хатын аша Аллаһтың рәхмәтенә ирешә ала. Башка әллә күпме йөҙәр мең дип хатын булган, уларда бит осрашмаган, именно шуны осраткан бит инде Фатиманы. Ә Фатимага ла кирһенсә, шул ир аша гына ул бәхеткә ирешә ала. Аллаһ Тәгалә уга шуны әпкил баттырган. Менә һинең ожмахың я булмаһа тамагың. Шулай дип әйтелә бит инде. Ожмахың һинең ирең я булмаһа тамагың. Хатының да шул ук. Был һинең или ожмахка кертә, или тамакка кертә. Шуга ла һез шуны Аллаһ Тәгаләгә шөкер буларак, Аллаһ Тәгаләне мактап, шундай зур безнең юлабыз дип әйтәйек бит, дини юлабызды пәйгамбәрнең өйрәткәнен, сөннәтләренә таянып, шул никах мәҗлесен үткәреп, шуны аңлап яшәһәң бит. Һин бу бәхеткә ирешәсең, рәхәткә. Шул никахһыз дип әйткән кешеләр уларга өйрәтергә кирәк. Бу бит теге бер төймәгә басу гына түгел. Так, бастык та бер төймәгә, ал үзгәреп китте лә, шулай һәйбәт әйеп китте. Бу төптән, тәрән итеп төптән тәрбияләргә кирәк. Гаиләдән башлана бит инде бөтен тәрбияләр. Шуңа гаилә никах менән башланды икән, аның емештәре шул хәттем теге татлы буласак, файдалы буласак, башка кешегә лә үзенә лә файда килтерәсәк. Әгәр дә без ага каршы киләбез икән, ул никахсыз гаиләнән ниндәйрәк үзенә лә файда килһен, ул юк ундай аңлаймын. Башка кешегә лә файда булмаясак, үзенә лә файда булмай. Шуны күргән кешеләр, никахсыз яшәгән кешеләрде, яра шулай яшәһендәр инде, нимешләйһең инде дип әйткән ата-әсәләрдән башлап, тугандардан башлап һәм башка халыктардан башлап, бөтәһе лә гөнаһлы булалар. Чөнки без аларны күрә торып та бит, алар менән ризалаштык икән аларның гөнаһы менән. Бу бит инде бер-берең менән зина килеп сыга бит инде. Гөнаһ кылып бирү. Ә һин шуга ризалаштың икән. Мәһиндә яуаплылыктарда саккан Аллаһ каршында. Совет заманында мин үзем шул уку программаһына эләктем. Гаиләне планлаштыру дигән дәресләр була торгайны. Менә хәзер уку йортларында ошо турында һөйләшәләр микән балалар менән, студентлар менән? Ләйсән, был турында беләһегезме һез? Күбрәк психология фәне өйрәтелә, әмма ул күбрәк теге үзеңдә камиллаштыру, үзеңнең шәхси тормышың дигән һәм күбрәк үзеңнең теге тойгыларың, шуга күбрәк анда басым яһала. Әмма ысынапта гаиләне нисек төзү, нисек кору һәм гомумән нимәгә игътибар итү. Ябай әйткәндә, катын менән ирнең ниндәй хокуктары бар дигән, ондай гомумән әлбәттә фән һәм ондай предмет юк дип әйтергә була. Балаларга ла мәктәптәрдә әлбәттә бага игътибар итәргә кирәктер дип уйлыйм һәм чөнки безнең балаларыбыз кызганыска каршы 12-13 яшьтән үк теге төрле малайлар менән мөнәсәбәт кура башлайлар бит инде. Кызганыска каршы буны теге асыктан-асык әйтергә кирәк, бу яшерен түгел. Уны ата-әсәләр беләләр, әмма ләкин улар бер нәмә лә бага каршы әйтмәйләр. Баягы хәбәр әйткәнчә, күзәтеп кенә йөриләр. Һуң адактан нимә булырын, бәлки ул ата-әсәләр балалары өчен адактан кызарып ултыруы ихтимал бит инде. Шуга буны әлбәттә без теге мәктәпкә һәм вузга беркетергә тиеш түгел бит бу яуаплылыкта. Бу яуаплылыкта ата-әсә үзенең өстенә алырга тиеш һәм ниндәйдер булса ла берәй теге тәрбия эшен алып барга кирәктер. Әгәр дә һин үзең мәсәлән уның туралы гаилә тураһында һөйләй алмаһаң, китап алып бир мәсәлән. Ниндәйдер теге сыганактарга, дөрес сыганактарга мәсәлән хылтанма бир, укыһын, яки ниндәйдер темаларга һөйләшергә була. Хәзерге көндә бит инде безнең яшьтәр менән, балалар менән ана шул тыгыз бәйләнеш булмау аркаһында ла улар икенче ниндәйдер төрле теге субкультураларга барып эләгәләр, ниндәйдер нәмәләр, теге ниндәйдер мәдәнияттәр менән гомумән кызыксына башлайлар инде. Һәм интернетка әлбәттә сумалар. Интернетта улар үзләренең якындарын табалар.
Шуның сәбәпле аркаһында ла бүгенге безнең гаиләләр тик ниндәйдер хата аркаһында барлыкка килә. Ягъни анда мөхәббәт юк һәм алар озакка бармай кызганычка каршы был гаиләләр яки баягы граждан никахына барып терелә инде барыһы. Әлбәттә, үзебезнең гаиләбездә матур мөхит булдырырга кирәк инде иң башта үзебез өчен. Шундай мөхитте күреп үскән бала бер касында ундай адымга бармаясак, никахсыз тору хакында ла уйламаясак бит инде. Менә һезнең таныштарыгыз арасында бер-ике кеше булса, шул гражданлык никахы менән яшәгән пардар, һез уларга ничек аңлатагыз никахтың әһәмиятен? Кайсакта каты бәрелүбез бар инде, дошман булып калубыз бар, кәңәш бирәбез дип. Ничек йомшак итеп аңлатырга һәм дәлилләр килтерергә? Никахсыз яшәй дигән кешеләрдә юк, ишетеп беләбез. Ишетеп беләбез. Кешеләр бит инде мәсҗидтә утыргас, мәсҗидкә төрле кешеләр килә бит инде. Шуңа таныштар арасында юк, ул нименән барлыкка килә дип менә уйлап утырдым да, әйбәт. Никахсыз яшәү, гражданлык никахы менән яшәү. Ул кайдан килеп сыга? Ул ана шул ир кешенең шикләнүе, үзенә үзе ышанмай, теге уга шундай теге яшәү дәрте бирмәгәннәр баласаңнан. Һин бит ир кешеһең, һин шулай дип яшәргә тиешең, шулай булырга тиешең, хатын-кызны хакларга тиешең, яратырга тиешең, анага ризык табып алып килергә тиешең. Дип ул бәләкәстән үзенең карындашларына, апайларына шулай дип, "Моны һин ирһең, шулай булырга тиешең" дип өйрәтмәгәстәр, ул бит ул аптырада калды. Уның тәне, яне теләй ул курка. Ул ниндидер бер үзенең ышанычсызлык, ышанмай үзенә. Шуңа үзе әйтте. Уже үтеп биткән яшәргә кирәк. Тукта яшәп кына карайым да, әгәр дә килеп сыкха, бәлки яшәп китермен. Уның хатын-кыздың да, ир кешенең дә үзенең хыялдары була бит инде бу дөньяда. Ничек итеп бәхеткә ирешергә? Беренчедән кешенең акылында тора күп итеп акча эшләргә. Күп итеп мал мөлкәтле булырга тидер бит инде. Бөтәһе дә улай килеп сыкмайды, бөтәһенең дә улай кулдан килмәйди инде. Шуңа уларның уйлаган теләктәре бер-берсе менән яшәп карайлар да, әгәр дә ул миңа охшаһа, ул миңа шуны хатып алып бирһә, ул миңа тигенһен бирһә, бунысын бирһә, әгәр дә бирмәһә, аерылабыз да куябыз дип улар еңел генә уйлыйлар. Бу бит бөтен дөньяның тоткаһы булып тора гаилә. Ул аныга төпкә төшеп тәрән дип уйлап карамайлар, өстән генә уйлыйлар да, үзен генә уйлый да. Яра килеп сыкка сыкмаһа юк дип генә, шуннан ул бит гомере буена үзенең тормышын булып куярга мөмкин менә. Ул бозлай бит аның тормышы. Ул хатын-кызларга ныграк касаятса инде. Ир кеше яра яшәнелә, сыкла китте, хатын-кызның балаһы була. Ул баланы кайда итергә, атаһы кем булганы, кем карга тиеш. Аның өстендә бит яуаплык көчле. Моны бит бөтен өчен ир кеше яуаплык тотырга тиеш. Безнең ирдә шул хаттым теге ябайгына дип уйлыйлар да, никахты дөресен әйткәндә улар ялагына дип уйлыйлар, ялагына дип, Аллаһ Тәгалә каршында гыйбадат кылу дип аңламыйлар аны. Шунлыктан да килеп сыга һәм киресен әйткән килә. Менә әгәр дә никахлы булып яшәһәң, бит синең теләгән теләкләрен тормышка аша бул. Менә кайбер кешенең мөмкинлекләре юк бит инде. Берәй кеше, күбрәк ирләр әйтәм, тәмле итеп ашарга яраталар бит, ризык пешереп ашарга. Улар үзләре Алла дип эшләй белмәй бит инде. Менә мин бәрәш биреп утыра алмыйм бит инде. Нимәләр белән эшли алмыйм. Шуңа минең шул теләгән теләгем бит, хатыным миңа тормышка ашыра. Мен әйтәм, әлхәмдүлилләх. Кайбер кеше күп ирләр шул хатын эшләй алмый, хатындар эшләгән эште улар эшли алмыйлар. Хатын-кыз бит инде ир кеше эшләй алмаган эште ул эшләп йөрү уңайһызлыгына эшләй дә алмый күп нәмәләрдә көченнән дә килмәй, хәлендән дә килмәй бит инде. Хатын-кызга ла шул ир кеше шуны тормышка ашыра. Бу үзенә görə зур бәхет. Әлбәттә, минең шундай сынапта ситуация булганы бар, миңа мөрәҗәгать иткәндәре бар. Әсә кеше үзенең улының һәм буласак киленнең шундай граждан никахы менән яшәү башлаган осраклыгына белеп калала. Шуңа нисек уларга тәэсир итәргә дип ул миңа мөрәҗәгать итте инде. Әлбәттә, мин башта әйттем, башта дуганнан башларга дип, әсә кешенең бит инде ата кешенең дугаһы гел кабул була. Шуңа ул тәһаҗҗүдтәр буе торып, Алла Тәгаләнән һораны инде. Бер аздан, әлхәмдүлилләх, риза булып, улар менә баягы мин әйткәнчә, ниндәй киемнәре бар, урамдагы кием менән тиз генә мәсҗидкә инеп никах укып сыкканнар инде. Әлхәмдүлилләх, нисек кенә теге авыр булмаһын. Менә бу именно дуганың көсе дигәндә аңлата инде. Ягъни, әлбәттә бит теге һүз менән дә әйтергә тиешбез. Һүз менән аңлатып, баягы менә без әйткәндәрдән баягы сыгып,
аңлату өчен алып барырга кирәк, ничек тә булса ла. Икенчедән инде дуга ул иң бер зур көч һәм без әгәр дә һәрбер эшебезне Алла Тәгаләнән башласак, уны исләп башласак, мотлак был безнең эшебез артабан уңышка өлгәшәсәк. Әлбәттә, әз генә сабыр итәргә кирәк. Теге шунда иттең дә, дуга кылдың да, шунда ук булды дигән түгел, әз генә сабыр итәргә кирәк. Шулай ук үзеңнең гөнаһларыңды исләп, гафу итәргә кирәк бит инде. Һәм без яшьләргә мотлак ярдәмчы булырга тиешбез. Ни өчен дигәндә, кем менә яшьләргә никахлашырга ярдәм итешә, ул ондай кеше изге хугышта катнашканга тиң дигән. Хәтта бер кулды нәмә асат иткәнгә тиң дигән шундай савап ала икән. Шуга безгә менә ысынлап никах өлкәһендә уларга теге уларның сыгымдарында ярдәм итешеү, гомумән мораль яктан да ярдәм итү ул безнең өчен зур саваплы эш. Шуга нәмә ысынлап та безгә ошо өлкәлә бигрәк тә менә муллаларга, имамдарга дип әйтәйек инде, гомумән дин өлкәһендә эшләгән кешеләргә игътибар итәргә кирәк. Хәбир хәзрәт Ләйсән, шундый матур яваптарыгыз, ихлас әңгәмә өчен зур рәхмәт. Был кәңәшләрегезгә безнең кадерле телевизор караусыларыбыз игътибар итер, тыңлар дип ышангы килә. Кадерле дин кардәшләр, без һезнең менән әссәламдә кунакта дигән рубрикала очрашканга тиклем хушлашабыз. Яшьләребез иманлы, никахлы, бәхетле булгандар.